Молния кошаматлы Татарстан сугышысы әле күптән түгел генә Казан янындагы полигонда хәрби әзерлек курслары узган иде. Һәм менә инде ул 16 сугышчан иптәшен коткару белән дә дан казанды. Бу аудио хәбәрләрне ул үзенең инесенә җибәргән. Никто не рисковал, брат, зайти в эту лесопосадку, пацанов оттуда вытащить. Вот клянусь, никто, ни один человек, ни одна душа не рисковала. Твой брат просто, я не рискнул, я просто зашел, всех пацанов оттуда выдернул и все. Молнияның яңа хис кичерешләре аның башка берәү дә карар кылмаган батырлык эшләгәннән соң ук диярлек туган. Батырның уңыш сире бик яхшы әзерлекле булуында. Ул Татарстанда контракт төзегән һәм махсус курслар узган. Анда егетләрне махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткән тәҗрибәле сугышчылар хәрби хезмәт серләренә өйрәткәннәр. Дошман күзеннән ничек качарга, төрле каршылыкларны ничек урап узарга һәм беренче ярдәмне ничек күрсәтергә. На Сафте были бывшие вагнерцы. Они нас очень сильно и хорошо обучили. Там даже были позывные. Я даже их отсюда могу поблагодарить. Рафа был, Счастливчик был, Зверь был. Очень сильные и хорошие люди были. Они тоже войну все прошли, эту войну. У них тоже свои ранения. Но они тоже в нас очень много вложили. Вот кто проходил в Казани Досафт, я это могу на все 100 сказать. Даже тупые там могли что-то научиться. Самые слабые там уже становились сильными. Хәрби билгеләп үткәнчә, бу әзерлек аңа кирәкле күнекмәләр бирү генә калмаган, үз-үзенә ышанырга да ярдәм иткән. Бөтен сер шунда, бу теория түгел, махсус хәрби операция зонасы сугышчылары тарафыннан тикшерелгән практика. Укулар кыска, ләкин бик тыгыз. Барлыгы 5 көн эчендә контрактчылар төркемдә хәрәкәт итү тактикасын, беренче ярдәм күрсәтү нигезләрен, атыш өчен позиция сайлау һәм башка мөһим күнекмәләрне үзләштерәләр. Самое главное, я знаю, что мы за правдой стоим. А они за что стоят, вот это я до сих пор не могу понять. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.